Силәбелә халкыбызның Кытай, Табын һәм Әйле уруы башкортлары үзләренең тарихи туган ерендә яшәй. Уларның теле башкорт теленең көнсыгыш диалектына карай һәм бернисә һөйләшкә бүленә. Иң сагы өлгеләрнең береһе Мияс һөйләше. Мияс башкортлары туган телен нисек өйрәнә? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Силәбе өлкәһенең Мияс калаһы Якшәмбе башкорт мәктәбе укытучысы Зифа Вафина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Зифа Сөләймановна, һез шулай итеп эшләй башлаган Якшәмбе башкорт мәктәбендә укытаһыгыз. Күпме ата-әсә әле үзенең балаһына туган телде өйрәтә? Әлеге мәлдә 11 бала булды, список буенча йөридер, алып килделәр балаларды. Һәм даими рәвештә 10 йөри. 10 бала йөри. Улар теләк менән йөридер. Без уларны укытуга ялеп иткәс, сакырып китергәс, балалар менән дәрес башлагас, улар WhatsApp'та безнең төркемебез бар. Хорап язам, охшаймы балаларга юкмы дип. Улар бик охшай дәресләрегез касан була дип һорап торалар. Ничә яшьлектә шөгыльләнә? 2нче класстан алып 7нче класска хәтлем балалар. Бuna беренче дәрес башланды. Башкорт теле дәресе. Нимәдән башланыгыз? Нимәгә өйрәтәгез балаларга? Башкорт теленең иң матур тел булуын һөйләнем. Шуннан балаларда тел нескәлекләреннән, специфик хәрефләрен, өндәрен өйрәнүдән башланык. Алфавитка карап, охшашлыктарды таптык, аерымлыктарды таптык. Шуннан без хәрефләр белән танышып беткәс, тиз әйткестәр, тел чымарткыстар кулланып эште башланык. Безнең дәресебез 2 сәгатьлек дәрес, шәмбе көне була. Беренче дәрестә без грамматика үтәк, тел нескәлекләрен өйрәнһәк, икенче дәрестә без мәдәнияткә, тарихка, ярманга, халык иҗатына арнайбыз. Ягъни 2 дәрес балалар шөгыльләнә. Нинди әзерлекле килделәрме балалар? Телдә нинди кимәлдә беләләр? Бер бала гына телде әдрәк кенә белә, калгандары бөтә рус телле балалар. Шуга бөтә яңынан башлайбыз. Мияс калаһында күбрәк ерле башкортлармы, әллә Башкортстандан күсеп килгән милләттәшләребез дә бармы? Ерле башкортлар да бар. Учалы районыннан күбрәк күсеп килгән кешеләр дә бар, башкортлар бар. Һез ата-әсәләр белән аңлату эшләре алып барагыз. Әгәр дә быел 10 бала Якшәмбе башкорт мәктәбен тамамланы икән, киләһе ел күпме укучы килер дип исәп тотаһыгыз? Без әле 2нче проект менән Башкорт плюс дигән проект менән башкорт лагерына ала килгәнбез. Рәми Гарипов гимназияга оештырган. Ошо лагерьдән һуң балалар ял итеп кайткандан һуң үзләренең тистерҙәренә һөйләгәндән һуң балаларның һаны бермә-бер артып көтәм инде. Ягъни Якшәмбе мәктәбендә шөгыльләнгән балаларны быел Башкортстанга яңа лагерьга килтердегез. Нимәләр күрһәттегез, нимәләрдә өйрәттегез балаларга? Әле музейларга йөренеләр. Кисә асыл булгайны лагерьдә, шуннан музейга, мастер-класслар, төрле дәресләр үткәрәләр анда. Нинди тәэсиратлар балаларның? Балаларды күреп торам, карап торам, улар охшай тидәр. Тәүдә аптырашып йөргәндәр ине. Һуңынан күрәм, алар шатланышып, күзләре ялтыраша башладылар. Анда барабыз, монда барабыз, хәзер шул музейга барабыз дип тәэсиратлары менән бүлешәләр. Һәм балаларның күзләре янып тора, ул үзе инде зур, иң төп билдәтеп әйтергә мөмкин, шулай уларның кызыксынуы менән. Сынапта балалар төрле кимәлдә әзерлекле килә дигез. Бына һез үзегез каланың 99нчы балалар баксаһында тәрбиясе булып эшләйһегез. Балалар баксаһында туган тел өйрәнеләме? Балалар баксаһында туган тел әлегә өйрәнелмәй. Шулай да туган телде өйрәнергә теләүселәр ханы бар. Улар белешәләр ине. Шуга уларның теләктәрен исәпкә алып, сентябрьдән асырга уйлайбыз. Айрым төркемдәр буламы, әллә ниндидер өстәмә дәресләр генәме? Юк, айрым төркемдәр булмай, ул өстәмә дәресләр формаһында, кружок формаһында, түңәрәк формаһында алып барыласак. Теләүче ата-әсәләр күпме? Теләүче, бар. Димәк, ата-әсәләрнең теләктәрен исәпкә алып, бына ошондай төркемдәр вә махсус дәресләр оештырыла. Оештырырга була. Калала нинди җәмәгать оешмалары эшләй? Туган тел мөхитен булдыру өчен улар нинди саралар үткәрә? Ондай оешма бар. Халыктар иҗады
йортында, Дом народного творчества безнең месте, Бүлекәй Галиевна Шафикова, онда Агынәйдәр клубын оештырган. Шул клуб менән без берлектә аралашып яшәйбез. Төрле мәдәни саралар үткәрәбез. Мәсәлән, Олатайдарга шигырь, 20 февральгә шигырьләр ятлайбыз. Шуннан Салават Юлаевтың туган көненә арнап конкурслар, шигъри конкурслар үткәрдек. Әсәйдәр байрамы үткәрәбез. Ул байрамдарда без башкортса әсәйдәр турында, атайдар турында шигырьләр ятлайбыз. Шигырьләр һөйләйбез балалар менән. Вместе быть большая сила, бердәм булу зур көч дигән байрамда үткәрдек. Силәбенең Корылтайдан да килделәр ул байрамга. Һәм шунда мин үземнең беренче дәресемдә үткәрдем, беренче танышу дәресен. Без анда балалар менән уендар уйнанык, йырдар йырланык. Шуннан сыгыштар, Агынәйдәрдән сыгыштарын тыңланык. Хайландык, сәйстек. Иң мөһиме аралашып, туган тел мөхите булдырылды шулай. Әйе. Сит төбәктә, Башкортстандан ситтә яшәп, туган телдә өйрәнү ни өчен мөһим? Мөгаен да ата-әсәләр һезгә шул коралы бирәләрдер. Ни өчен мөһим? Ошо тел аркылы, ошо тел аша бүтән телдәрне дә үзләштерергә була дип барам инде. Һәм һәрбер башкорт үзенең телен белергә тиеш. Әгәр дә башкорт үзенең телен белмәһә, оның Милли асылы югала. Милли асылы югаласак дип уйлайм. Күренекле мәгърифәтсе шагыйрыбыз Мифтахетдин Акбуланың әҙҙәрен һаҡлай Миәс ҡалаһы. Бына был йәһәттән нинди саралар тағы ойошторола? Андый саралар булғаны бар. Агынәйдәр, шулай уҡ Агынәйдәр анда ҡунаҡ саҡырып, Шиғырҙарын ята. Шиғырҙарын, Акбуланың шиғырҙарын ятлап ойошторғандар ине, осрашыуҙар ойошторалар. Әле шуға ла әҙерлек бара. Киләсәккә пландарығыҙ нинде? Әле бына Башҡортостанда һеҙ проектиктәрендә нимәгә өйрәнәһегеҙ? Киләсәктә башҡорт телен өйрәнеүҙе һәм ошо проект бөткәс тә ошо өйрәнеүҙе артабан дауам итеү беҙҙең маҡсат тип уйлайым. Башҡортостандан һеҙ үҙегеҙгә нинди ярҙам көтәһегеҙ? Беҙгә ноутбук бирҙеләр. Ноутбук бирҙеләр, принтер вәғәҙә иттеләр. Һәм беҙгә методик ҡулланмалар, бер нисә китап бирҙеләр. Беҙгә күргәҙмә материалдар бик кәрәк булыр ине. Күргәҙмә материалдар балалар өсөн уҡыу әсбаптары кәрәкле булыр ине. Һәм һеҙ бит инде бары тик балаларға ғына түгел, уларҙың ата-әсәләренә лә башҡорт телен өйрәтәһегеҙ, шулай бит? Балаларға, әлегә тик балалар менән генә. Киләсәктә был йәһәттән ниндидер пландарығыҙ, ниәттәрегеҙ юҡмы? Балаларның аталары беҙгә лә өйрәнергә мөмкин, беҙҙе ҡасан йыйып өйрәтәһегеҙ тип һорау бирәләр, аларҙың да өйрәнгеләре килә. Аларҙың ата-әсәләрҙе күберәк беҙ байрамдарға йәлеп итәбеҙ. Әле яңыраҡ 30 май көнө Ҡарға-Бутҡаһы байрамы үткәрдек. Силәбе өлкәһенең Миәс ҡалаһы янында, Смородинка ауылы янында. Ул байрам йылда үтә. Мына былтыр пандемия осоронда ул үтәлмәне, мына быйыл гөрләтеп үткәрдек. Бик һәйбәт булды. Тимәк, ошондай мәҙәни саралар, байрамдар нигеҙендә үҙебеҙҙең туған тел мөхитен, милли рухты һаҡлап ҡалырға мөмкинлек бар тип әйтәбеҙ. Әле 5-нче июнь көнө Һабантуй була, шундай байрамдарға йәлеп итәбеҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Силәбе өлкәһе Миәс ҡалаһы Йәкшәмбе башҡорт мәктәбе уҡытыусыһы Зифа Вафина булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.